алга таба атлыйбыз һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Караевшева Фәриха Исхаковнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рафаэль, кайнанасы Румия, улы Илдус, килене Оксана, оныгы Наил, улы Руслан, килене Олеся, оныгы Марс, улы Радик, килене Лилия, оныгы Элина һәм Камила котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле тормыш иптәшем 1958 елның гөрләвекле апрель айында Ульяновск өлкәсе Татар Сайман авылында гаиләдә 5нче бала булып якты дөньяга туа. Аңа кадәр 2 абысы, 2 апасы, анардан соң әле энесе дә туа. Укуын тәмамлап үзенең гомерлек ярын мине очрата. Мәхәббәт эшендә янып матур гаиләбезне кордык. Сөеклем бер кайчан да бернинди эштән дә курыкмады. Эшендә дә, гаиләбездә дә барысында өлгерде. Авыл җирендә билгеле хуҗалык зур, эш тә күп, балалар да бар иде. Бер генә дә ул агызар кылмады. Җиң сызганып барысында булдырды. Дөнья кысынкылыгыннан 1994 елда Тольятти шәһәренә күчеп киттек. Балалар бакчасына урнашып хезмәт итә башлады. Әле күптән түгел генә шуннан лаеклы ялга чыкты. Тырышлыгы, булдыклыгы, ярдәмгә ашыгучан булуы өчен һәр вакыт җитәкчеләре тарафыннан рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Хезмәттәшләре арасында абруй һәм хөрмәт казанды. Кунакчыл, уңган куллы хуҗабикә, бар кешене дә тыңларга теләк тә вакытта таба ул. Барысын да аңлый. Гомердә тормыштан зарланмый. Бар нәрсәгә риза булып яши ала. Үстергән 3 батыр улларыбыз 3 кыз алып гаиләбезне тулыландырдылар. Безне бәхетле итеп, инде 4 оныгыбызны бүләк иттеләр. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаңа газиз ана булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Бар канатым булып яшә мәңге. Сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Ходай безгә бүләк иткән изге җан бит син, әни. Саф, ак чәчәк төсле синең йөрәгең. Моны без сабый чактан ук тоеп үстек. Сагыш шатлыкларыңны ярты сүздән, йөрәк тибүеннән аңлаган, күз карашыннан хәлеңне тоеп юаткан тагы кем бар икән? Иң йомшак куллар, син сөйгән куллар. Иң тәмле сулар, син биргән сулар. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр, син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың. Һәм бүген дә моны аклыйсың. Хөрмәтле Фәриха Исхаковна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык такайды да бу икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
аяз булсын тормышың күге, кояш нуры насибе тик сиңа бүген. Сагышларны онут, елмайып яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Сыналган йөрәгең типсен көчлерәк, тормыш юлларында бик күп көч кирәк. Йөрәктәге җырны җиргә таратып, җырлыйм синең өчен, сине яратып. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа абыр чакларда. Туган көнең бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык та кайгыда булыйк без бергә, айырмасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле якынлардан, чын дусларыңа терәк булсын, сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык